Әссәламегаләйкем, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә баклажан, кызыл һәм яшел борыч кирәк булыр, тавык ите, менә шундый кызыл суган алдым, томат пастасы, тоз һәм борыч, һәм инде кыздырыр өчен атланмай. Бисмиллаларыбызны әйтеп, эшебезне башлап җибәрәбез. Бисмиллахи рахмани рахим. Безгә инде бүген баклажаннан тәмле генә ризык әзерләрбез. Менә шундый зураграк баклажан булса бик әйбәт. Менә шундый баклажан алдым. Бүген без аны шулай 3 данә ясыйк әле. Менә шулай. Баклажанны хәзер без эчен алабыз. Анардан горшочкалар ясыйбыз. Әзрәк кенә баклажаннарга тоз сибәбез шулай. 5-10 минут тоз сибеп тоттырганнан соң салкын суда юып, баклажаннарны киптерәбез. Шулай баклажаннарны кәгазь салфетка белән киптереп алабыз. Баклажаннарны шулай әйләндереп, әзрәк майда пешереп алабыз. Шулай баклажаннарыбызны кыздырып алдык. Хәзер безгә суган кирәк булыр. Шулай борычларны шакмаклап турыйбыз. Хәзер инде тавыкны да шулай шакмаклап турыйбыз. Баклажанның эчен тоз сибеп, һәм инде мин аны салкын суда юып алдым. Бер аш кашыгы томат пастасы салабыз. Кайнар су салабыз әзрәк кенә. Һәм шулай су салганнан соң томалап пешерәбез. Хәзер инде мин баклажаннарны шулай табага тезәм. Менә инде хәзер баклажаннан ясалган савытларыбызга без инде тәмле шундый яшелчәләр белән эчлекне салабыз. Хәзер инде кайнар мичкә 15-20 минутка куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллаһка тапшырдык. Көтәсе генә калды. Хәзер инде шулай өстенә уылган сырны салып җибәрәбез. Студиябезгә тәмле исләрен чыгарып, ризыгыбыз әзер булды бит. Субханалла, менә хәзер баклажаннан ясаган чүлмәкләребез дип әйтим әле, бик матур, хөрмәтле дусларым. Менә, хөрмәтле дусларым, шундый тәмле безнең ризыгыбыз әзер булды. Чүлмәктә әзерләнгән тавык ите яшелчәләр белән, баклажан белән. Ашларыгыз тәмле булсын. Мин сезгә матур тормышлар телим.